الحمد لله الحمد لله رب العالمين فقل جل وعلا الحمد لله أول والآخر والظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعث الله بين يديه سعة بشيرا ونذيرا ودع إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الأمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Хөрмәтле мөэмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, инде чыннан да бик әһәмиятле һәм инде бик бик мөһим булган фарыз гамәлгә җыелдык, ул да булса җомга сәгатьләребез мөбарәк булсын, Аллаһ Раббыбыз Кушкан әмерләргә буйсынып, тыйган гамәлләргә тыенып, әлбәттә инде, яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Инде чыннан да менә бу тормышта Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген ант итеп, Лә иләһә илляллаһ, Мухаммәдур Расулуллаһ сүзләргә туры килеп, бөтенебез мәчетләргә, әлбәттә, юнәлеш алабыз. Чөнки Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген беләбез. Һәм монда төп максат, Аллаһ Тәгаләгә гамәл һәм гыйбадәт кылу. Хөрмәтле мөэмин мөселманнар, инде чыннан да юк вакытларны бар итеп, ерак араларны якын итеп, фарыз гамәлне үтәргә дип ният кылган һәрбер мөэмин мөселман кешесенә Ассаляму алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Чыннан да, җәмәгать, менә бу тормышны күзәтсәк, карасак, Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә бик күп нигъмәт бирә. Һәм инде ата-бабаларыбызны искә төшерсәк, шушы гасырларга әгәр дә инде чумсак, шушындый хатирәләр бар, Мәдрәсә, мәчетләр, алар бүгенге көндә дә шулай бит инде данлыклы мәдрәсәләр, данлыклы мәчетләр. Һәм инде Аллага шөкер, шушы мәчетләр алар һәрвакыт мөмин мусульман кешесенең күңелендәдер. Аллаһ Раббыбыз менә шушындый байлык, шушындый нигъмәт бирә. Татарстан Җөмһүрияттә дә һәм башкала Казанда да мәчетләр һәм инде мәдрәсәләр бүгенге көндә Аллага шөкер шактый күп. Ишекләр ачыла, намазлар укыла, азаннар әйтелә, әмма дә ләкин бер мәчет бар иде. Инде менә олы кешеләр шулай бит инде, алар истә. Бер Мәрҗани мәчете һәм инде шушы Мәрҗани мәчеткә йөреп, бар шундый вакытлар иде. Мәдрәсәләр шулай бит инде ябылган. Әлбәттә инде бик авыр еллар булды. Авылларда маналарны шулай бит инде бетереп, мәчетләрне бетереп, маналарны кисеп, дин югып, намаз укырга ярамый, ураза тотарга ярамый. Ураза тотсаң да шулай бит мәҗбүри су кертеп, син ураза тотасыңмы дип тикшерәләр. Әмма дә ләкин ул гасырлар узган. Бүгенге гасыр башка. Әмма төп асыл, ягъни диннең әһәмияте һәм инде матурлыгы ул мәчетләр. Әгәр дә без карасак, әһә, татар авылында һәрвакыт мәчет бар, манара күренә, азан әйтелә һәм инде гает намазлар, җомгалар уздырыла дигән сүз. Әгәр дә, мәсәлән, кемдер сәфәрдә икән, мосафир кешесе карый икән, аһа, монда намаз укырга ярый, монда хәләл ризык бар дип ул аңлый. Мәчетләрнең төп асылы җәмәгать чыннан да безне мөмин мөселманнарны җәлеп итергә үзенә. Һәм мәчет әгәр дә инде ул пөхтә булмаса, чиста булмаса, пычрак булса, беркем дә килми. Әгәр дә мөмкинчелек юк икән тәһарәт алырга, әгәр дә салкын икән, су юк икән, башка киртәләр булса, кем килә? Беркем дә килми. Ни өчен? Чөнки кеше уйлый, карале, кая матуррак, кая әйбәтрәк, кая якынрак дип бүгенге көндә. Һәм инде бар мәхәллә, шушы мәхәллә аңлый. Мәчет ул Аллаһ Тәгаләнең йорты. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә без монда бөтенебез гамәл һәм гыйбадәт кылабыз. Намаз укыйбыз, дога кылабыз һәм шулай ук Аллаһ ризалыгы өчен булышабыз. Мәчеткә килеп, әгәр дә тәртипне кеше боза икән, бар икән тәртип, аны әлбәттә инде без бөтенебез аңлыйбыз, ул тәртип бөтен җирдә бар. Ашыйбыз икән, шулай бит, өстәл булырга тиеш, мәсәлән, урындыклар, кашыклар, тәртибе бар һәм урыны бар. Шулай ук мәчеттә гамәл һәм гыйбадәт кылу урыны. Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләм иң беренче эш итеп мәчетне салдырган. Мәккәдән Мәдинәгә күчкәч, иң беренче мәчетне салдырган. Ягъни мәчетнең әһәмияте һәм инде шулай ук аның булган нурга нур, ягъни бәрәкәт һәм инде мондагы булган мөхит ул башка. Һәм без монда җәмәгать үзебез өчен киләбез. Ул безгә кирәк, бөтенебезгә. Әмма ният изге, Аллаһ ризалыгы өчен. Чөнки Расулыбыз әйтә, иннәмәл әгъмалу бинният, һәрбер эш нияттән тора. Әгәр дә без киләбез икән Аллаһ ризалыгы өчен гамәл кылырга, безнең җәмәгать шушы намаз аркылы, гамәл аркылы без һәрвакыт үзебезне ничек тотабыз? Бик әйбәт тотабыз. Чөнки Аллаһ та безгә бәрәкәт бирә, көч бирә, сабырлык бирә, чисталык бирә. Намаз әһеле ул изге кеше. Ни өчен? Чөнки ул аңлый, канәгать булырга кирәк булган әйбердән. Күп очракта без инде намаз укып та һаман зарланабыз. Эй, тегесе юк, эй, монысы юк. Аллаһ Раббыбыз безгә бирә, тормыш бирә, яшәү рәвешне бирә. Бөтенебез яшибез. Кояш, ай, кошлар, йолдызлар, башка нигъмәтләр. Ул безнең өчен. Мәсәлән, квартирада кеше яши икән, ул анда түли. Квитанция килә. Җирдә шулай бит инде яшибез, дөньяда яшибез. Түләргә беркем дә сорамый бит инде квитанция түләгез дип. Бушка бит инде ул, дөрес бит инде. Әмма аның хикмәте бар. Ни өчен? Чөнки адәм баласы бу нигъмәтне күреп, Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылсын дип, рәхмәт әйтсен дип. Һәм шушы рәхмәт сүзләрне гамәл һәм гыйбадәт аркылы, намаз аркылы, рәхмәт сүзе аркылы, яхшы мөгамәлә аркылы күрсәтсен дип Аллаһ Тәгалә гакыл бирә. Ул болай гына түгел, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә бирә икән мәчетне, әлхәмдүлилләһ. Әмма бөтенебез тырышырга тиешле булабыз. Бу мәчет пак булсын, чиста булсын, тәртип монда булсын. Әгәр дә кеше бу хакта уйламаса, дөрес булмый. Чөнки Аллаһ та әйтә бит инде, бер җипкә тотыныгыз, бер өммәт. Әгәр дә бердәмлек булса гына, шул вакытта гына хәл итеп була төрле мәсьәләләрне. Уртак тел табып, һәрвакыт шулай ул электән элек бар иде. Һәм бүгенге очракта да, бүгенге дөньяда да ул булырга тиеш, җәмәгать. Бер-беребезне шулай бит инде белә бетермибез. Әйе, күп йөзләр таныш. Аңлашыла шулай бит инде, кем йөри мәчеткә, кем э, һәрвакыт инде шулай бит җомгалар йөри. Бер-беребезне беләбез бөтенебез. Әмма җәмәгать шушы аралашу булырга тиеш. Намаз укуына китте бетте юк. Безнең төп максат Аллаһ ризалыгы өчен ниндидер яхшылык эшләү. Вакыт бар икән, әйе, Аллага шөкер. Су сибә кеше. Вакыт бар икән, чәчәкләрне утырта. Ягъни менә бу җәмәгать бит үз өлешен кертер өчен бик күп кирәкми, теләк кенә кирәк, теләк. Теләк булса, бердәмлек була. Тәртип була. Ә без һәрвакыт тәртип турында сөйлибез, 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 чисталык турында, тәхәрәт ханәдә шулай бит инде төрле мәсьәләләр, аяк киеме. Һаман бер үк сүз. Машиналар дөрес куегыз, машиналар урынга урын калдырмагыз, шулай бит инде буш урыннар калдырмагыз һәм тәртипне сорыйбыз. Ул җәмәгать бөтен җирдә тәртип булырга тиеш. Мөселманнарда күбрәк. Чөнки безгә карыйлар. Ә, кара әле, бу түбәтәй кия икән. Сакалы бар икән, мәчеткә йөри икән. Нинди сүз әйтә икән, ничек гамәл кыла икән? Сүзендә торамы, юкмы, юкмы? Ул җәмәгать шулай дөнья корылган. Әмма без мөмин мөселманнар буларак намаз укыйбыз икән, Аллага шөкер. Әмма ул гына җитми. Тормыш бар. Эшмәкәрлек бар шулай бит инде. Гаилә бар, балалар бар. Һәм бөтен җирдә без Рамазан аенда гына түгел, җомга вакытта гына түгел, намазда гына түгел, юк. Тәүлеккә 24 сәгать. Без мөмин мөселманнар. Без Аллаһ Тәгалә әйттек икән, ант иттек икән, ла илаһа илляллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ. Әйтәбез икән сүз. Дустым, кардәшем, уйла. Аллаһ каршында дөрес буламы, юкмы? Ансы бар. Иртәме, соңмы вакыт килә. Аллаһ Раббыбыз әйтә, "Куллу нафсин заикатул маут", һәрбер адәм баласы үлем халәтендә була ди. Менә ничек дусларны, кардәшләрне, туганнарны, әти-әниләрне, әби-бабайларны, балаларны ничек озатабыз ахыргы юлга. Ул киләчәк. Ул булачак. Бүген иртәгә 30 көннән соңмы, бер елдан соңмы, Аллаһ Тәгалә генә белә. Әмма җәмәгать безнең төп асыл. Аллаһ Раббыбыз безнең өчен мәчетләрне бирә икән, аларны кадерләп яшик. Мәхәллә халкы электән элек мәчетне карый. Бөтен яктан. Чөнки машина бар икән, машинаны карарга кирәк. Йорт бар икән, йортны карарга кирәк. Дөресме? Килешәбез бөтенебез. Эш урын бар икән, эш урынын карарга кирәк, тәртиптә торырга, тотарга кирәк. Мәчетне дә пөхтәлектә, чисталыкта, тәртиптә һәм шушы мәчет җәлеп итсен дип тырышырга кирәк бөтенебезгә. Ни өчен бөтенебезгә? Әгәр дә бу кеше, бу кардәш, бу дустым шулай бит инде, үз өлешен кертсә, өйгә килгән кебек керә ул. Чөнки мин булыштым, ул әйтә. Мин, мин, мин барны ясадым, Аллаһ шөкер, барам әле бу мәчеткә. Мин үз өлешем акчаны керттем. Рамазан аенда анда кардәшләр, дусларны һәм инде ураза тоткан кешеләрне, ятимнәрне, зәгыйфьләрне ашаттым, өлешем керттем. Барыйм әле шул мәчеткә, чөнки ул миңа якын, ди. Кемдер әйтә, әйе, мин Коръәннәрне алып килдем, анда минем Коръәннәр Аллаһ ризалыгы өчен бар, барыйм әле шул мәчеткә. Әгәр дә ниндидер адым, изгелек, яхшылык ясасак, Үзебез киләбез, барабыз бу мәчеткә. Ул булырга тиеш. Һәм инде җәмәгать аны безгә булдырырга кирәк, бөтен безгә. Нык элемтәдә булып, бердәмлектә булып, Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылып, бүгенге көндә Аллаһка шөкер. Мәчетләр бар, мәдрәсәләр ачык, гыйлем аласың, Коръән укыйсың, иртәнге намазга килеп була. Ястү намазга килеп була, шулай бит инде. Җәй булсын, кыш булсын, бөтен вакытта Аллага шөкер. Ул шатлык. Монда күбрәк олы кешеләр утыра, шулай бит инде. Сез беләсез бит инде нинди хәлдә булды менә бу әйберләр, бу мәчетләр, йозаклар. Авылларда, шәһәрләрдә дин ничек аксады. Бүгенге көндә Аллага шөкер. Танылган мәдрәсәләр шулай бит инде. Оренбург өлкәсендә Хусәйния мәдрәсәсе, Казанда монда Мөхәммәдия мәдрәсәсе, галимнәр, шулай бит, безнең татар галимнәре, шулай ук менә Мәрҗани мәчеттә һәм башка мәчетләрдә карасак, менә монда окольныйда Рамазан мәчете бар. Электән элек шушы мәчетләрне ул җәмәгать, әгәр дә тарихны белсәк, бер татар бабае шулай бит инде, аны төзи-төзи, төзи-төзи, бөтен әйберләрне ташып мәчеткә, мәчет матур булсын дип тырыша. Шулай ук Гыйльмулла хәзрәт кем аны белә? Ул бит җәмәгать тарих. Ә күпме өлеш, көч, гомер сарыф иткәннәр. Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм бу бүгенге көндә мәчетләр бар, эшли. Ул җәмәгать шулай. Әгәр дә кеше нәрсәдә эшләсә, садакатул җари анарга кире кайта ул. Үзе булмаса да, ә без аны беләбез, Расулыбыз саллаллаһу алейһи әйтә, әгәр дә адәм баласы вафат икән, аның гамәл дәфтәре ябыла. Кеше юк, гамәл юк дигән сүз. Әмма дә ләкин искәрмә бар, ди Расулыбыз. Әгәр дә кеше ниндидер изгелек ясаса, мәчет төзесә, юл төзесә, мәдрәсә төзесә, булышса, үзе булмаса да, кеше әйтә, кара әле бу мәчетне төзегән кешегә рәхмәт, бик зур рәхмәт дип әйтә. Бер рәхмәт сүзе мен беләден коткара, без беләбез аны. Шушындый әйтемне. Әҗер савап бара икән монарга. Бүгенге тел әйткән, телдә әйткәндә бонус буларак. Кэшбэк. Шулай ук икенчедән Расул әйтә, хайрукум ман тааллама ал-Кур'ана ва аллама. Әгәр дә ниндидер һөнәр яки гыйлем калдырса, бер хәрефне өйрәтсә, һәм олы кешеләр безгә һәрвакыт әйтә, улым, кызым, тәҗрибә. Бу гамәлне эшләмәгез. Монда сабыр итегез. Һәм шушы гыйлемне биргән вакытта без алабыз икән, кеше юк, без кулланабыз, әҗер савап ала. Һәм өченчедән, әгәр дә газиз балалар һәм ныклар дога кылса, намазда булып, шөкер кылып, кулларны күтәреп, Я Раббым, әти-әнигә, әби-бабайга рәхмәт, чөнки әби-бабай мине өйрәтте. Һәм, җәмәгать, безнең төп максат тормышта шул, бездән соң дәвам итүче нәсел булсын. Балалар әти-әнигә шулай бит инде хөрмәт итеп, хөрмәт белән карасыннар дип, балаларны үстерәбез, гаиләләрне корабыз. Үзебездән соң дәвам итүче балалар, оныклар булсын дип тырышабыз. Шуны онытмыйк. Бердән булып, Аллаһ бар икәнлеген шөкер кылып, дөньяны яратып, мәчетләргә йөреп, әлбәттә инде, ярдәм кулын сузып, бер-беребезгә, мәчетләргә, мәдрәсәләргә яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Ул бөтенебезгә кирәк һәм инде бөтенебез бу әйбергә мохтаҗ. Вәссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Вәссәми'у дуа.